Bizde Tatar yazıcılarında, Tatar irlerinde hатын kızını artkara köşürüp koyu деген bir гадет бар. Ана сандугач сайрамый. Ыркайлатмышлы ана сандугач сайрамый. Бүгінгі әдәби дүнияда, әдәбият дүниясында сіз үзегезне ничек хис итәсез? Бұрла да кылт кына жылмайда бир жигитлер колан яхшы бер язасын дип. Айрылышучылар бар, хыянат итүчеләр, фахишеләр бар, шулар бар. Нишләп алар бигүн популяр диләр әйме? Аларны бит бүген халык укыйдылар. Кирәкми? Үзегездә бармы менә шундый дәвалау сәләте сезнең әбиегездә булган дип беләм мин аны. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Тәүлекнең хәерле вакыты. Җавап бар тапшыруының бүгенге чыгарылышы кунагы Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты, халык язучысы Нәбира Пагимаддинова. Исәнмесез. Нәбира апа, бүгенге тапшыру минем өчен икеләтә җаваплы. Без сезнең белән якташлар. Мин бала чактан, бигрәк тә минем кебек иҗатка тартылган Аксубайлылар сезнең үрнәктә тәрбияләнде дип әйтик. Сез безнең өчен алиһә идегез. Менә күрше авылдан чыккан, гади генә, кичкенә генә авылдан чыккан Нәбира Гыймаддинова исемле язучы бар. Аның ел сайын китаплары дөнья күрә. Алар шул хәтле танылалар. Нәбира апа, кайтып йөри очрашуларга. Сез безнең өчен алиһә идегез. Һәм бүген дәүләт бүләге лауреаты, халык язучысы, шуңа күрә мин бүген аеруча дулкынланам. Әңгәмәбезне мин менә бүгенге вазгыяттан башлыйсым килә. Илкендәге вазгыят әлбәттә язучыга берничек тә тәэсир итмичә калмый. Чөнки язучылар, иҗат кешеләр алар барыбер бөтен нәрсәне хислерәк, башка төргәрәк кабул итә. Сез бүген үзегезне ничек хис итәсез? Менә Гөлнара, сез бу сорауны минем йөрәгемә карап әйттегез угай, йөрәгемә катып әйттегез дигән кебек, әлбәттә. Менә бу бүгенге хәлләр, бүгенге безнең җәмәгатьтәге үзгәрешләр, алар язучының йөрәге аша үтә. Менә Такташлар чорында алар үзләренчә булган әйме шул чорны, шул вакыйгаларны кичергәннәрдер әйбет. Без инде бүген язучылар, менә шушы заманда туганбыз икән әйме, шушы заманда яшибез икән, без заманның сулышын тоябыз. Заманның авазын ишетәбез. Һәм заман белән сөйләшәбез, хәтта ки язучылар, менә шушы бүгенге заман белән мин үзем мәсәлән сөйләшәм. Ник алайсың ул дим, ник булай дим, ничегрәк булай килеп чыктысың дип. Менә шул сорауларга әлбәттә инде мин үземнең менә әсәрләр машыда җавап табарга тырышам. Чөнки бу миңа гына кагылган сорау түгел, бу минем укучыма да кагылып бетә. Әле мин менә язучы дигән бер әсәр язып утырам. Ул инде зур күләмле булыр. Һәм шул вакытта мин шушы сорауларымны үземнең халкыма инде укучыларыма китереп җиткерәсем килә. Хәтта минем андагы бер каһарман нишләпсең мин бу заманга бүген тудым? Ник соңрак тумадым? Яки ник алдарак тумыйм икән дип сорау җавап бирә бит. Менә бәлки инде безнең бу сорауларга көннәрдән бер көн җавап табылыр. Әлбәттә. Бәлки безнең менә без яшәгән чорга киләчәктәге буын җавап бирер. Ансы инде аның безнең өчен әле табышмак һәм сер булып кала. Урамда йөргәндә кешеләрнең йөзләренә карыйсызмы? Алардан нәрсә укыйсыз? Мин урамда йөргәндә, менә мин бигрәк тә вокзалда утырганда, поезд киткәндә, монда самолет киткәндә, мин бардык кешеләргә генә карыйм, әйме. Кешеләргә карыйм, йөзләренә карыйм, менә чынлапта мин аларның киеменә карамыйм, мин аның йөзләренә карыйм. Менә ул йөзләрдә беләсеңме, төрле йөзләр бар, сагышлы йөзләр бар, бәхетле йөзләр бар, әйме. Төрле хәсрәтле йөзләр бар. Ниндер бер дөньяга ашкырып яшим дигән йөзләр бар әйме. Инде мин бу яшәп ардым дигән йөзләр дә бар. Төрле халык бар әлбәттә. Ләкин шулар арасында беләсең нәрсә, менә ничектер күзендә нур булган әйме, күзендә яшәү уты булган кешеләр миңа менә ничектер якынрак була әйбет. Менә шуларга карап үзенең дә яшисең килә башлый. Андый кешеләрне еш күрәсезме? Мин беләсеңме, мин үзем табигатым белән әйбет. Мин бераз теге моңсурак кеше, сагышлырак кеше. Ләкин минем ишемдә ниндер бер якты кояш утыра. Мин бик караңгы болытлы көннәрдә дә шушы кояш белән ничектер яктыртырга тырышам. Менә мин мәсәлән кеше белән очрашам икән, әйбет. Мин бер вакытта аңа үземнең хәсрәтемне, кайгымны сөйләмим. Мин аны тыңларга тырышам. Минем ул вакытта инде телем йозакта була, колакларым инде ачык була, әйбет. Мин аларны тыңларга тырышам. Һәм ниндер аларга үземнән ниндер бер энергия биреп калдырам бугай мен. Чөнки кеше миңа күбрәк тартыла.
Мен кайдагы очрашууларда булсам да, мәсәлән, менә очрашууларда булабыз, халык арасында булабыз, әйбет. Ничектер зал, моңсу гына утырган зал бер мәлне ничектер яктырып китә кебек менә. Миндер бер миннән энергия алып китә кебек. Менә андый мизгелләр була. Ул кешеләр аннан соң сезнең әсәрләрегезнең геройларына әйләнәме? Әлбәттә, менә әйтәләр инде, бу сорауда бирәләр, бигрәк тә укучылар сорау бирәләр. Менә бу героегызны каян алдыгыз, бу героегызны каян алдыгыз? Мин һәр вакытта да тормыштан күргән, күзәткәннәремне, ул бәләкәй генә деталь булырга мөмкин, ул бәләкәй генә бер вакыйга күренеш булырга мөмкин. Ул миндә үсә ул. Менә теге хатын-кыз бит инде балага үзе бала табырга җыена, бала үсә, һәм бер туар көн җитә. Минем үземдә дә бу вакыйга ул зурая, ул инде кәгазь ятыша башлый. Менә онытмадым дигән китап ята, менә минем каршымда. Бу сезнең соңгы китабыгыз 2023 елда чыккан. Чираттагы. Моннан соң әле башка китап чыкмады дип басым ясыйсым килә. Менә шушы онытмадым дигәне менә Саратовтан миңа Гөлнур апа шалтыратып шушындагы бер үзенең туганы турында сөйләде. Мин озак еллар уйлап йөрдем. 2 еллар булгандыр инде, уйлыйм, ләкин мин аны җенен таба алмыйм. Язучы әсәрен язганда җенен табарга тиеш бит. Электрик алырга бер теге балыкны бит ширкә балыкны елгадан электрик ала, шуны кебек ул да үзенең теге җимен табарга тиеш. Һәм ул миңа сөйләде, мин аны тоттым да рәхәтләндереп, менә шушы әдәби әсәр итеп яздым. Һәм шуннан соң миңа берничә шалтырату булды. Минем тормышым язгансың дип. Менә шундый хәлләр була икән ул дөньяда. Шашлыклар була, әйткәнемчә геройларымны гел тормыштан алам. Әнә теге 23нче елда чыккан Үлмәс китабы ул минем Аксубай районындагы безнең бер мәҗүси әби. Менә ул аның балалар, аның гаиләсендә балалар туа тора, ләкин бөтенесе дә гарип булып туа. Шуннан соң инде моның әнисенә әйтәләр, менә чираттагы кызыңны тугаштың да безгә тәрәзә аша сат. Диләр инде ул исән калачак диләр. Бу әлбәттә бәлки ырымда булгандыр инде. Бәлки инде Аллаһ Тәгаләнең бер кыдрәте булгандыр. Мин аны әйтә алмыйм. Ләкин шушы кыз бала исән кала һәм аны Үлмәс дип исем кушалар. Нәбир апа, менә бу китап, онытмадым китабы, сезнең 24нче китап ялгышмасам. Үзегез дә төгәл исәбен белмисездер инде бәлки. Кайсы китабыгызны алсак та сезнең үз стилегез беркем белән бутап булмый торган үзегезнең юлыгыз. Бүген укучы ул барыбер үзгәрә. Укучы үзгәрсә дә сез популяр язучылар, иң популяр язучыларның берсе булып кала бирәсез. Бүгенге әдәби дөньяда, әдәбият дөньясында сез үзегезне ничек хис итәсез? Бүгенге әдәбият дөньясында мин үземне артык кеше итеп хис итмим. Әлегә. Ни өчен? Чөнки әле минем бүгенге көндә дә укучым бар. Китаплар чыга икән, алар инде озак еллар ятмый, сатыла бара. Әлбәттә, инде бүгенге көндә безнең арттан яшьләр килә. Яшьләр алар үз сүзе белән, үз стиле белән күбрәк килә бит инде. Һәм артыңа борылып барысың да инде мин бер читкәрәк калмам дигән бер шулар да бар инде. Һәм ул табигый да. Чөнки менә мин гомер буе язам, мине гомер буе укыячаклар, мин үлмәс инде, мин шундый данлыклы инде, мин инде мактаулы, мин алдынгы дип яшәргә ярамый. Һәр язучының үзенең бер чыры була аның, әйбит. Менә әйткәнемчә, әлегә менә бүгенге көндә мин үземне әйбәт хис итәм. Мин теге кирәкмәс дип санамыйм, әйткәнемчә үземне кирәкмәс дип санамыйм. Укучыга беләсезме, безнең әдәбият бераз әдәбият түгел, безнең нәрсә дип әйтергә, әдәбият дип әйтәсем килми, шәхси нәшриятлар бик күп ачылып, бездә менә шактый гына эрсезләр, шактый гына уртакуллар, кайнар спонсорлар да китап чыгара башладылар. Һәм шушы китаплар белән районнарның үзләрендә дә тулды, ул китап киштәләрендә тулды. Алар аны матурына сата да белә, халыкка җиткерә дә белә, һәм халыкка нәрсә кирәк икән дә белә. Ләкин мин бер вакытта да халыкка менә җиңел әйберләр кирәк дип җиңел әйбер язмадым. Менә минем дә сездән шунысын сорыйсым килә. Ул бит инде менә сез әйткән бүгенге күренеш, ул укучыга яраклашу һәм халык артыннан иярү дигән сүз. Без бит инде барыбер әдәбият, мәдәният халыкны тәрбияләргә тиеш дигән канун белән үскән, сез шул буын, шулай эшләгән, яшәгән буын. Менә минем дә сездән шуны сорыйсым килә иде, укучыга яраклашасызмы бүгенге укучыга? Һич тә юк. Миңа хәтта әйтәләр дә, нишләп син менә мәхәббәт турында гына язмыйсың? Менә бар бит аерылышучылар бар, хыянәт итүчеләр, фахишәләр бар, шулар бар. Нишләп алар турында, алар бүген популяр диләр, алар бит бүген халык укыйлар. Кирәкми?
Мин алдырынан язмыйм, менә минем соңгы менә шушы китабында да минем бар тик җитди һәм әхлакый нигезгә нигезләрем язылган әсәрләр. Мин бер вакытта да халыкка ярым дип ярамадым. Психология әсәрләр. Психология әсәрләре, психология фантастика әсәрләре дә бар инде, төрлесе бар инде. Фантазия да керә, әлбәттә психология да керә, фәлсәфи әсәрләр дә бар инде. Язмаячакмын һәм үземә тугры булып калачакмын. Аннар Гөлнара, мин бит сыйфат ягында һәр вакытта да мин сан артыннан кумадым. Менә мин шушындый китаплар чыгардым, алар минем яшемә карата бик аз. Әйтергә мөмкин. Менә кемдер 60-ны чыгарган, кемдер 70-ны чыгарган. Нишләп сезнең китапларыгыз аз диләр? Ләкин алар инде саллы үзләре, әйбәт саллылар. Мин бер вакытта да менә минем китабым күбрәк булсын, мин күбрәк языйм әле дип язмадым. Сыйфатлы булсын. Эс чыксын китап, сирәк чыксын, ләкин ул сыйфатлы булсын. Менә минем бөтен талабым үз-үземә шушындый. Әлеге сыйфатны дәлилләүче исемнәр инде ул дәүләт бүләге лауреаты Габдулла Тукай исемендә халык язучысы. Менә ялгышмасам, халык язучысы исемен алган сез беренче хатын-кыз язучы. Халык язучысы исемен аны әлбәттә мин алдым. Сездән соң алды Мәдинә Маликова һәм Флора Гыйззатуллина. Клара Булатова миннән соң алды, әлбәттә. Бу инде минем үземнең сорап алганым түгел. Мин бер вакытта да үземә яки кайдыр бүләк бирегез, кайдыр исем бирегез дип, ничектер менә каләмдәшләр бер идарә утырышында тоттылар да миңа Тукай премиясын тәкъдим иттеләр. Икенче бер утырышта тәкъдим иттеләр шу халык язучысына. Ул вакытта Рәзилә Вәлиев утыра. Мин инде утырам. Юк, кирәкми дип утырам. Рәзилә әйтә, туктәлә нәбирә, син дәшмәле, ничек кирәкмәсен дип кенә куйды. Менә шулайтыр бу инде миңа беләсезме? Бу беренчедән теге халыкның зурлавыннан битер, бу үземнең каләмдәшләремнең хөрмәте, бәясе. Чөнки әле язучы булыр өчен ул бит әле халыктан гына танылу җитмәй. Язучы булыр өчен каләмдәшләреңнән дә бәя алу кирәк. Ни өчен дип уйлыйсыз хатын-кыз язучыларга шундый мөнәсәбәт булганмы? Менә сез беренче язучы, сез аны 2016 елда алгансыз халык язучысы исемен. Беренче хатын-кыз язучы. Нишләп сезгә хәтле бер кемгә дә бирелмәгән? Нишләп шундый мөнәсәбәт булган? Ул вакытта менә ул исемнәр, бүләкләр тирәсендә үзең беләсең һәр вакытта шау-шу була. Ел сайын шулык бер әйбер кабатлана. Монда инде бәлки менә хатын-кызны югыйсә ихтирам итмәр, хатын-кыз язны санламыйлар дигән әйбер бездә юк ул. Санлылар әлбәттә менә мин үземнән беләмәйме. Чөнки мине санламасалар, квадр теге чыгышлар ясаганда бергә ияртеп бармаслар, чакырмаслар дигән кебек инде. Туфан абый миңа бик зур бәя биргән кеше. Менә Туфан абый, ул инде без бит инде бер төркем язучылар заманында иң беренче Тукайга тәкъдим ителгәннән соң Тукайны аламыйча калдык. Туфан абый шул вакытта бик нык сызланды. Улар хәтта интервьюсында әйткән инде менә Камил Кәримов нәбирә Кимадинова ала алмадылар дип инде. Уларның хыялы мине Тукай премиясе итеп күрсәтү. Ул миңа һәр әсәрне укыган сайын укыдым мин синең әйбереңне, шулкатлы әйбәт әйбер язгансың дип. Ул инде Аяз абый минем күлязмаларымны укып чыкканнан соң әйтә торган иде инде. Менә шәп булган, синең әле язасы әйберне тагын да шәбрәтләр алда дип. Ул Гариф Хакунов әйме, ул синең күлязмаларны укыганнан соң Кариуздан килә Гариф Хакунов шундый кулында синең күлязма, үзенең кыяфәте шундый усал инде син җаннан усып китә, син карап каласың. Бу минем әйберне шатмаган, бу бетергән иде. Бурла да кылт кына җылмая да. Бир җегетләр кулын яхшы әйбер язасың дип. Ләкин алар берсе дә менә бу хатын-кызыбыз безнең бит премия лаек дип яисә менә шушы Мәдинә апаны гына. Мәдинә апа бит романнар язган кеше. Беренче роман язган хатын-кыз Нишләп ул вакыттан күрмәгәннәр? Менә бездә татар язучыларында, татар ирләрендә хатын-кызны арткарак күчереп куй дигән бер гадәт бар. Ана сандугач сайрамый. Ркайләтмешли, ана сандугач сайрамый. Менә шундый нигә әйткәнбездер инде, ләкин инде менә заманалар үзгәрде бит инде. Минемчә инде мин әйткәнемчә бер вакытта да менә миңа кирәк дигән әйбер булмады. Аннар мин гөлләре беләсем беренче шуны. Һәр нәрсә Аллаһ Тәгаләдән тора. Аллаһ Тәгалә сине шушы җиргә үзенең вакыты белән тудырган. Шушы сиңа исем бирдергән әйме. Менә бу сиңа бөтен шушы язу сәләтен биргән, миңа мәсәлән әйме. Язу сәләтен биргән, сиңа язу сәләтен биргән әйбит. Ул бит болай гына килми, Аллаһ Тәгаләдән килә бит ул. Аны үзең генә тотып тукталып утырып языйм әле мин. Миңа язырга кирәк бит дип утырмыйсың. Ул сиңа Аллаһ Тәгаләдән төшкән, күктән төшкән. Һәм менә бу бүләкләрдә бар тик Аллаһ Тәгаләнең
Рәхмәте белән бу. Мин шулай дип уйлыйм. Минемне хәзер исемә төште, әле журналистикада эшли генә башлаганда бер төркем язучылар, сез һәм Туфан абый да шул исәптән, без Аксубайга кайттык. Нәҗип Думавиның ничәдер еллык юбилеена. Һәм мин шунда да күрдем сезгә шундый ылпат ир-ат язучыларның мөнәсәбәтен. Мин аны бик төгәл хәтерлим, алар чынлап та сезгә менә безнең егет иттереп карадылар. Менә үзегезгә карата шундый мөнәсәбәттән, әдәбиятта тоткан урыныгызга карата көнчеллек, хәсетлек күренешләре белән очрашканыгыз булдымы? Булды әлбәттә. Менә бу бигрәк тә бу интернет заманы бит инде безнең хәзер бик куәтле кешенә эшли, ул бер дәүләт кебек бер уйлаганда. Бу күптән булды андый хәлләр. Ул вакытта мин Идел журналында баш мөхәррир идем. Мин анда 4 ел хезмәт куйдым бит инде. Шул вакытта менә бу матбугат ру дигән бер шелтәрдә миңа нахак бәла ягучылар да булды хәтта. Әйме. Ләкин ал ахырдан алар гафу үтенделәр. Үзләренең хаталарын таныдылар. Ул вакытта ниндер читтән теге бөтенләй әдәбиятка калышы булмаган, үзен укучы дип санаган кешеләр тәм бик күп эләкте, әлбәттә инде анда миңа гына түгел, Резила абыйга да, Туфан абыйга да бик күп чирагаттылар әйме. Андый заманнарны уздык, Гөлнара. Уздык, әйе, булды. Үзегезнең коллегаларыгыз, иҗат кешеләре арасында. Мин менә үземнең коллегаларым арасында миңа ничектер менә ниндидер мөнәсәбәт, ниндидер теге начар мөнәсәбәт, кемдә шу дигән әйберләр сизмим, чөнки мин язучылар берлегендә ничә язучы булса, һәммәсен яратам. Мин аларның һәммәсен дә язучы итеп кабул итәм. Ул уртакул гына булса да, ул бит шушы әдәбиятка хезмәт итәргә килгән. Мин аларның берсендә бер кайда хурлаганым юк. Менә очрашуларда була, кай вакытта менә шушындый төртмәле сораулар бирәләр әйме. Менә фәлән турында нинди сезнең фикерегез әйме. Аның бит инде менә язырга әйбер дә юк, аның бит укырлык әйбер дә юк дигәндә дә мин ул кешене югары күтәреп сөйләп китәм. Ул бит гомерен багышлаган шушы әдәбиятка багышлаган әйме. Килеп чыкмый икән, аның гаибе түгел инде, анырга Аллаһ Тәгалә шулай талантны азрак салгандыр бәлки әйме. Менә бүген көндә минем дусларым бик күп. Һәм шунысы гаҗәп әйме, карасаң, егетләр арасында егетләр минем дусларым. Күбрәк егетләр. Әйе. Әсәрләрегезгә якынрак килик әле менә. Аларның барысында берләштерә үзегез әйткәнчә әхлакый темалар һәм барысының да диярлек нигезендә зур чын мәхәббәт темасы ята. Үзегез ничек уйлыйсыз, сезнең тормыш тәҗрибәгездән чыгып, тормышта шундый чын мәхәббәт буламы? Менә Гөлнара, барлык сынауларны җиңә торган, барлык авырлыкларга түзә торган. Әйе. Монда инде мин сиңа әзрәк каршырак та киләм бераз гына, җәме. Яхшы. Монда мин тип хәзер мәхәббәт дигән әйберне әзрәк читкәрәк китеп барган монда. Менә минем Сихерче дигән әсәр, ул 35 еллык язылган. Бүген инде ул шанлы татар театрында бик әйбәт кенә бара. Анда мәхәббәт минем әйме. Калган бер тамчы ярату минем мәсәлән менә ул әсәремдә мәхәббәт чынлап та нигезендә. Мәхәббәттә генах бар. Мәхәббәттә генах бар, менә анда мәхәббәт. Ләкин мин өлкәнәем дип әйтәсем килмәй, картаям дип әйтәсем килми, чөнки мин әле картаймыйм. Мин акылга утырдым бугай. Әйме. Мин бүген көндә күбрәк менә үзебезнең милләт язмышы әйме, тел язмышы, катнаш гаиләләр фаҗигасы. Менә шушындый теге гаиләдәге ниләр фаҗигалар дип микән инде, теге ир белән хатын арасындагы фаҗига түгел, әйме, гомумән теге яшьләр гаилә кырабетин төрле хәлләр була. Мин күбрәк күрәсең менә шушы темаларны алдым бүген көндә. Күбрәк алына. Шырын инде язучысы шундый. Әйе, бәлки шулайдыр, әйбит. Мәхәббәт, бер тапкыр мин мәхәббәткә ышанмыйм дип әйткән идем. Миңа бик нык кына бер мин хөрмәт иткән кеше шалтыратып, син нишләп алай дип әйттең әле дип әйткәннән соң мин уйланып калдым. Чөнки теге әйтәләр бит инде 4 ел сайын хисләр алышына, кешедә теге мәхәббәт сүнә диләр инде. Ул шулай булырга тиеште. Чөнки мәхәббәт белән генә яшәп булмый. Менә мәхәббәт дип килгән чыгалар да, әйме, мәхәббәт бетте дип берничә елдан аерышалар. Кешедә бер күчеш булырга тиеш. Монда мәхәббәт булган, монда хөрмәт, монда олылау. Менә шундый әйбер булганда гына гаилә сакланып кала, һәм мәхәббәт тә сакланып кала. Инде мәхәббәт дип кенә яшәп булмый ул.
Әсәрләрегездә табигать, урман, шундый имчелек, тымчылык күп. Мин сездән сорамыйча кала алмыйм, әлбәттә, бу сорауны сезгә еш бирәләр. Үзегездә бармы менә шундый дәвалау сәләте, сезнең әбиегездә булган дип беләм мин аны. Индер күрәзәчелек сәләте, менә алар сездә юкмы? Үзегез үгә әйттегез, халык белән аралаша башлагач, минем энергияннан залның яктырганын сизәм дип. Менә минем Сихерче дигән әсәр, ул бит инде безнең Үзик авылындагы Шәриф Җамал әби турында. Әйе. Безнең әбиләр, ниләр инде, өлкән яшьтәге күршеләр, менә анарга баралар иде, ничек дәвалаган, ничек каршы алган, нәрсә әйткән, ничек куып чыгарган, ничек кабул иткән, бөтенсе сөйлиләр дә. Мин ул вакытта әле яшь бала, Сез тыңлап торасыз. тыңлап торам, мин кызык, шушы әйбәне күрәсем дә килә инде, дәсемә килә. Менә шушылар күрәсем менә җыелган. Бер теге кеше бит җыя теге сандыкка бөтен әйберне, мин дә шушы күлемнең сандыгына җыя барганмын да. Һәм ул минем 1991 елда мин яздым Мәскәү астындагы ял йортында. Ул вакытта язучыларга хөррият, ял йортлары бар язучылар. Һәм ул китап булып бик зур тираж белән чыкты. Ул вакыт әле китап булып чыкканча мин аны әле Казанлыкларына бирдем. Әле Казанлыкларга биргәнчә мин аны Туфанага әйткәнем, Туфанага әйткән Нәбиланы бастырмыйлар инде, ул тиҗарамый ди. Анда бит инде үзе сөйлә дин анда дәвалау чаралары, анда искитмәле хәлләр. Мин аны бирдем Казанлыкларына. Нияз Акмалыш ул вакытта бүлек редакторы булып, һәм ул миңа әйтте, Нәбирә ди, мин ди монда ди бер генә мишәр сүзен алып аттым ди. Без ди шул кич бирәбез ди, менә ди төшеп калган әйберне ди алабыз ди, шуны кертеп җибәрәбез, чөнки цензура бар ул вакытта. Цензура үткәрмәшәгә. Һәм ул шушы әйбер кирип китте шундан соң ул. Аннан соң 15 мең тираж белән ул чыкты китап. Ул вакытта 15 мең тираж бик зур тираж инде. Ләкин 15 мең тираждан соң бик күп сораулар булгачтын. Теге тисатыр беткәч, даими тагын истәмә тираж белән чыгардылар аны. Ул 30 меңнәр чамасы булып чыкты. Менә шундый вакытлар бар, язучыларның шундый гөрләп яшәгән вакытлары бар игелләр. Бүген хыяллана торган тиражлар. Әйе, бүген хыяллана торган тиражлар әлбәттә. Бүген инде аз, менә иң күп дигәндә 3000 тираж, 3000, 5000 булырга мөмкин. Үзегезгә күчтеме дәвалау сәләте? Менә мин ул әбигә бардым, барыбер күп җиллар узганнан соң, инде мин ул вакытта инде шактый яшьтә идем. Әбигә 101 яшь иде. Субханалла. Әйе, менә аның күзләре сиңа күз тимәсен дип утырам әле, янып торалар, йолдыз кебек янып торалар әбинең күзләре. Шул вакытта ул мине утыртты, каршына утыртты, 45 минут мине өстемә дога укыды. Бик нык иттереп. Ләкин мин белән сөйләшә алмадым, ул дуамалланып китеп, аннан соң инде халыкны тизгә башлады. Анда хәтта мин аларга татар теле укытучысы Альбинны җибәреп, рөхсәт сорадым. Чөнки ул тресә кемне кабул итмәгән, кыйнап та чыгарган. Тиргәп тә чыгарган әйме. Мин әйткән, тагын бер тапкыр язса, мин аның башын суп ярам дигән. Аннан соң әйткән, килсен әле килсен аның үзендә дә бар дигән. Менә шулай иттереп, мин әби белән әлбәттә сөйләшә алмадым, ләкин менә шул гына такта стел бер инде җәймә җәелмәгән, шунда Коръән китаплары. Нәбир апа, бүген язучының, менә сезнең кебек популяр язучының, танылган язучының матди хәле ничек? Бәяләнүегездән канәгатьме? Һәм сез бу сорауга җавап уйлый торган арада мин тагын берсен өстә биреп куям. Сезнең китапларыгызда шундый бай эшкә халәте булган, бай күңелле һәм юмарт иганәчеләр килеп чыга. Иҗат кешеләрен бик тирәнтен аңлый торган, шушы иҗат кешеләренә ярдәм кулы сузалар алар еш кына. Үзегезнең тормышыгызда шундый кешеләр очрадымы? Менә матди хәле дигәннән минем генә матди хәлем түгел бит инде ул. Бит инде иле белә шулай әйме. Мин бүген көндә зарлана торган кеше түгел, шөкрана кыла торган кеше. Аллага шөкер. Хезмәтебез нә күрә инде без моторына пенсиягә чыккан, әйме. Пенсия акча салып торабыз. Кай вакытта инде гонорарлы алып торасың, 1-2 мең булса да ул ярап тора инде пенсиядәге язучы өчен. Булай сез дөрес әйтәсез, минем юлымда изге күңелле, татар жанлы һәм татар язучысын хөрмәт иткән, олылаган кешеләр чырады. Аның берсе менә Ишат Шейх улы Фәрдиев. Ул миңа хәтта китапларымны чыгарга булышты. Хәтта менә мин авыр хәлдә калганда, бик нык авырганда, мин кулым сынып җәфаланганда,
Мені хатта дәваланырга җибәрде. Менә андый кешеләр язучыларга бик кирәк әлбәттә, ләкин бөтенсенә алай итеп эшли алмый. Ләкин бөтен кешеләр эшли алмый. Үзегез беләсез, теге байлар бар инде, байлар бар инде. Аларның күбесе бит инде укымый да инде, китап та укымый, татар китабын бирәк тә укымый инде. Мин әйткәнемчә, менә шушы гомер буе шушы Шәйх улына рәхмәтле булган кадәр булышты. Мин инде бүтән беркемнән дә ярдәм сорамыйм һәм ярдәм сорый да алмыйм. Чөнки миңа караганда да ярдәмгә мохтаҗлар күбрәк. Менә мин шуны уйлыйм да, булганына Аллага шөкер, әлхәмдүлиллаһ, шөкер дип. Халкыгызда ярдәм сорый торган түгел. Әйе, менә Аксубай кешеләренә шундырак, без бит инде урманда үскән, кыргыйлар әйме, үзенә күрә бер алдынгы кыргыйлар, мәгърифәтле кыргыйлар без дөресен әйткәндә. Мин алай торып, теге башымны иеп, менә миңа биргез әле шуны фәлән хәтле, биргез әле дип беркемнән сорамыйм, кирәкми дә ул. Горурлык бар инде. Соңгы еллар бигрәк тә менә ул пандемияда башланды инде, ковид пандемиясе вакытында ук. Халыкның аралашуын һәм гомумән иҗат кешеләренең халык белән аралашуын ничектер шикләдек кебек. Без хәзер сирәгрәк күрешәбез, сирәгрәк иҗат кичәләре уздырабыз, сирәгрәк халык белән очрашуга йөрибез. Сез андый очрашулардан үзегезгә әлбәттә киләчәк әсәрләрегез өчен җим дә алып кайта торган булгансыздыр. Бүген үзегезгә тарихларны һәм геройларны кайдан табасыз? Ул бит инде сезнең уйлап чыгарылган гына тарихлар түгелдер алар. Тормыштан алынганнары да күптер. Менә Гөлнара беләсез нәрсә? Без ул теге 1-2 елны югалттык, чынлап та. Халык үзенә бикләнде, язучылар үзләренә кереп бикләнде. Бу бездә генә тормады бит, әйме? Без хәле бездән килсә, чыккан булыр әлбәттә. Ләкин без бүген көндә менә шушы югалтканнарыбызны яңадан тыргызырга тырышабыз. Без бик күп очрашуларга йөрибез. Ягъни менә Шаллыда булып кайттык, Шаллы гимназияләрендә булып кайттык. Аннарсын Түбән Каманың 2нче гимназиясенә бардык. Анда да җитәкчесе Аксубай кызы. Әйе, анда да безнең җитәкчесе, үзебезнең Аксубай кызы Айгөл икән, әйме. 1200 бала укый һәм татар мөхите тудырган. Беләсезме? Балалар рәхәтләнеп татарча җырлыйлар, татарча бийләр, татарча сөйләшәләр, татарча шигырьләр сөйлиләр, татар язучыларының әсәрләреннән исекләр укыйлар. Менә шул хәтле күңелебез булып кайтты. Әлбәттә, менә бу мәсәлән Айгөл үзе ул бүгенге көн героинасы, каһарманы. Менә аны турында рәхәтләнеп язарга була. Аннарсын мин табам. Минем әләр бик күп язасы темаларым бар. Менә соңгы вакытта гына мин үзебезнең җәмәгать эшлеклесе, журналист, танылган язучыбыз, шулай Роза Туфетолова турында үзем там бер әйбер яздым. Гөлханым турында хикәят. Менә ул минем бүгенге героем. Искиткеч рухландыра торган повесть иде. Әйе, бик матур әйбер килеп чыкты. Менә әле минем тагын күз алдымда тагын үзебезнең бик күп җәмәгать эшләрендә катнашып, бик күп эшләр алып барган, татар өчен хезмәт иткән тамыр хатын-кыз күз алдымда тора. Менә аны турында язасым килә. Роза Туфетулованың да безнең якташыбыз икәнлеген әйтебез. Әйе, Роза Туфетулова да безнең якташыбыз, заманында Ак Калфак берләшмәсе оештырган. Аннары соң Азат хатын журналын Симбикә итеп үзгәртүгә күпме көч куйган. Менә бик талантлы шулай безнең үзебезнең якташыбыз, әйе. Бүген язучы дигән әсәр өстендә эшлим дидегез. Ул автобиографик әсәр булачакмы? Юк. Менә ул автобиографик әсәр булмый. Әгәр мин автобиографик әсәр язарга тотынсам, мин үземнең ничек авылдан 15 яшьтә чыгып китеп, ничек Иванов шәһәрләрендә яшәп, ничек Казанга кайтып, ничек укып, ничек тан эшләгәннәрне язарга тиеш булам, әйме? Мин анда бер язасым килми. Бу язучы ул гомумәләштергән образ һәм герое кем дип беләсез аның? Ират. Шулаймы? Әйе, Галишан исемле Ират. Мин кулдан язам, компьютерда язмыйм дип әйткәнегезне ишеткәнем бар иде. Бүген дә шулаймы? Бүген дә шулай ул. Мин иң беренче язам ак кәгазьгә. Матур итеп авторучка белән язам. Шуннан соң мин аны куеп торам да, яңадан күчерәм шул ак кәгазьгә. Шуннан соң күчергәннән соң рәхәтләнеп тотып компьютерда бастырам. Үзегез үк. Бу минем язуның бер ысулы, язу ысулы. Ни өчен турыдан-туры компьютерда бастырмыйсыз? Анда бит төзәтү дә җиңелрәк. Юк, компьютер ул җансыз әйбер. Анда җан юк. Монда син кәгазь белән тәсең, әйме? Шушы син язганнарыңны шулай итеп бара каләмең тетеп тә алгалы, әйме? Монда сине беләсеңме дә, компьютердан да тимәләргә басып утырасың, монда бит сине каләм үзе җиртә. Менә шанасызмы? Каләм үзе җиртә, кирәкмәгән сызып ташлый тиз генә, әйме? Кирәккән истеп куя. Менә бу гаҗәп әйбер бу. Бүген үзегез кемнәрне укыйсыз? Язучы кемнәрне укый? Бүген мин укыйм, үземне яратып, мин инде заманында Гөлнара, әйме, заманында мин бөтен чит ил классикасын укып чыккан кеше.
Bitten урыс классикасын укыдым мин әйбе. Бездеге Рама журнал деген әйбер бар ия заманда. Без анданы китеп тора игәймән килгәнен. Бүген көндә мин бөтен татар язучыларын укымыйм. Минем үземнең исемлегем бар. Мин һәркемне укый алмыйм. Укыйм мин, менә үземнең әйткәнемчә бик яратып укыйм. Рүзел Мөхәммәтшин укыйм. Даниян Ягыйм укыйм, яшь язучы булайма. Анар Марси Галиевның әлбәттә укыйм. Иркаилны яратып укыйм әйбет. Минем үземнең бер төр инде үземә яраган, үземнең теге күңелемә туры килгән, күңелемә хуш килгән дип әйтегәндә язучыларым бар, Аллага шөкер, укыйм. Сезне мәхәббәт язучысы да диделәр. Сихер турында язучы дип тә әйттеләр. Психологик язучы диючеләр дә булды. Сез үзегезнең иҗатыгызны ничек бәялисез? Ничек тасвирлыйсыз сез аны? Мин үземнең иҗатымны тигәл генә бер кысаларга күп кертмим. Мәсәлән, яки мәхәббәт, яки сихер, яки интим дип кенә. Минем һәр бер әсәрем ул фәлсәфи, психологик әсәрләр. Мин үзем тигәл генә шулай дип җавап бирдем. Кем өчен язасыз сез? Менә сезнең укучыгызның портреты кем? Мин үзем өчен. Күз алыйсызмы сез аны? Юк, мин үзем өчен язам. Мин бөтен әйберемне үзем өчен язам, беренче. Үзем өчен язам. Минем күңелемә ярыйм ул, әйбәт килеп чыкканмы? Мин үзем тәнкыйтьче. Мин үзем тәнкыйтьлим. Шуннан соң гына инде мин күңелемнән генә әлбәттә мөрәҗәгать итә менә минем әйберем бар укучым. Менә минем урманым, монда минем чәчәге бар, монда үләне бар, монда чишмәсе бар, әйме, монда сандугачлары бар, монданың төрле таң сайды торган кышлары бар. Кер, рәхимет, шыймы сиңа карап чык, әйләнеп чык. Менә минем шундый. Сол. Бүгенге әдәбиятка караштан укучының мөнәсәбәтеннән дә, әйтик, хөкүмәтнең дип әйтик инде без традицион шундый сорауда бирәбез. Хөкүмәтнең мөнәсәбәтеннән канәгатьмесез? Сезнең хезмәт, язучы хезмәте тиешенчә бәяләнәме? Мин инде менә шәхси үземә генә калдырасым килмәй, әйме. Мин гомумән алганда бүген безнең язучылар өчен бик күп эшләнә. Хөкүмәт тарафыннан Әнә күрәсезме, нинди бәйгеләр уздырыла, әйме. Яшь язучыларны яшькә алыга белмичә безнең бәйгеләр бар. Төрле теге ул инде яшерен бәйгеләр дип әйтергә кирәк инде. Аннарсын яшьләр өчен күп бәйгеләр бар безнең. Күпме безнең Мәгариф министрлыгы күп бәйгеләр уздыра. Мәсәлән, мине үземдә бик күп теге укыганым бар. Сәләт безнең күп бәйгеләр уздыра, әйме. Бүген көндә язучыга игътибар бик зур игътибар. Ләкин шул игътибар астында язучыга каләм хакында булса, шәп булыр иде. Зарланмаучы бик сирәк язучыларның берсе сез, Нәбир апа. Шулай дип әйтик әле. Һәр язучы үзенең шырын күрсәтә, үз вакытын тасвирлый. Һәр язучының үз шыры дип әйтсәк тә була инде. Менә бүгенге шырда сезне нәрсә шатландыра? Бүгенге шырда әзрәк теге мин теге үзенә сагышланып алсам да ярыйдыр инде, оптимист кына да булып теге булмыйдыр инде. Бүген халык матур мул тормышта яши. Менә шунысы кызык. Бүген көндә теге хаyrчылыкта яшәгән, безнең Татарстаннан алам инде, мин гомумән Татарстаннан алам. Хаyrчылыкта яшәгән кешеләр бик сирәк кенә күренә. Халык рәхәт, матур тормышта яши. Менә мин шуларга сөенәм. Ләкин инде аның икенче якта кинеше дә бар бит инде, әйме. Алар инде үзегез дә беләсез, алар инде бүген заман күрсәтеп тора. Тапшыруыбыз безнең җавап бар дип атала. Бәлки бу җавапсыз сорау булыр. Шулай да мин сезгә аны бирим әле тапшыруның ахырында. Сез киләчәк өчен язасызмы? Укучы булырмы? Мин укучы булыр дип саныйм. Мин үземнең кайбер әсәрләрем укучыга әле тагын да алдагы киләчәктә укучыларның кулында да булыр дип саныйм, чөнки мин менә сихерчеләр генә карыйм, 35 ел, һаман популяр ул. Һаман шушыны кая барсаң да шушыны Әле яңа гына сәхнәләштерделәр. Сырыйлар, менә бик әйбәт иттереп Шаллы театрында аны Алик Кинҗәкулов, режиссер, яшь, талантлы режиссер, сәхнәләштерде, һәм шунысы миңа бик шады. Әсәрне ватмаган, сындырмаган, әйбәт, кыландырмаган, менә әсәр ничек бар, шуны сәхнәгә алып менгән. Менә миңа күңелемә бик хуш килде инде. Киләчәк өчен минем барыр әйберләрем Алла бирсә, булыр, киләчәк өчен булыр. Һәм гомумән мин бүген өчен генә язам дигән язучы юктыр инде ул. Язучыда бит инде бераз әзгенә теге минлек булырга тиештер инде. Миндә дә булсын инде минлек. Укысыннар, менә 30 елдан, 40 елдан
Hıt işmasam şu sikirçini al bulsa da okusunlar. Nerse eken bunda dip açıp karasınlar eyme. Оңышлар Нәбир апа, сезнең белән, сезнең әсәрләрегез белән һәм сезнең әсәрләр аша сезнең үзегез белән яңа китапларда очрашырга язсын. Рәхмәт, Гөлнара.